Баршалығыз, ойынның алып барушысы Руслан Харисов. Xayrli kеш tomoshachi, xayrli kеш TNV'ni qarovchilar, barig'izga da salom. Nihayat Şirik finalının 3-chi o'yini da kelib jetdi do'stlar. Necha oylab kutdik biz uni. Kim qatnasha ul Şirik finalda 3-chi o'yinda? Hozir bilashakmiz. Aydagiz komandalar bilan tanishib o'ting. Oqtanishdan Nemakey komandasi. Şollu'dan Şulman komandası. Medeniyet hizmetkarlarının Profsoyuz jıyılma komandası Prof Kamit. Hem kreşinler. Komandalar bilan tanıştık. Hozir гадәттәгечә жюри әгъзаларына күз салабыз. Кем бүген сары креслоларда утыра? Кем моңсу смайл белән елмая торган смайл арасында икеләнеп тора? Кайсысын куерга микән? Әйдәгез алар белән танышып үтик. Бүген жюрида. Бүген безнең бәлки форс-мажор килеп чыкты. Шакырган жюри әгъзасы килә алмады. Без шалтыраттык. 7 минут 13 секунд ішінде келіп жетті профессионал құтқарушы Шакур. Ол бүтін ил тотарлары білен ілімтәді. Бүтін дүния тотар яшьләре форумы рейсі Линария Муслимова. Ресейнің һәм Татарстанның халық артисты профессор Венера Ахатовна Ганиева. Хәзер ул Татар радиосында иртәнге эфир алып бара. Урыслар әйтүенчә вернулся. Әбри Хабриев. Алыштыргысыз жюри әгъзасы Татарша Гусман. Моңсу смайлар патшасы. Тәртип радиосы баш продюсеры Айваз Садыров. Жюри белән таныштык, алар әзер, зал әзер, тамашачы әзер, командалар әзер. Без башлыйбыз, тик гадәттәгечә ул сүзләрдән генә. Командалар, без булдырабыз. Қаршалығыз сәхнәдә Шоллы Зана Лигасы кубогында катнашкан Шоллыдан Шулман командасы. Қаршалығыз! Минем янымда Шоллыдан Шулман командасы. Сәлем, егетләр. Сәлем. Карагыз әле, егетләр, әнигә Шулман дип исем куштыгыз? Ничек директор әйтте, шулай куштык. Моны да директор әйттеме? Әлбәттә. Ярый, аңа рәхмәт әйтәсезме? Әлбәттә, Булат әйтә. Біз рәхмәтебезне белдерәсебез килә Виктор Денисов Паташов исемендә техник күлияте безгә һәм җитәкчебезгә Ләйсән Загир кызына. Рәхмәт, егетләр, әйдәгез, уңышлар сезгә. Башлыйбыз! Хәзер Шулманнан бер парадокс. Без бийми торган команда. Әйдә шаяртка килдек, шаяртырга без килдек. Әйдә шаяртка килдек, шаяртырга без килдек. Хоп-хоп Шоллыдан, хоп-хоп Шоллыдан, хоп-хоп Шоллыдан, хоп-хоп Шоллыдан. Салам! Зондыгызда Шулман көен командасы. Так, майлар, бүген нинди районнар белән уйныйбыз? Зей, Түбән Кама, Тукай. Ого, без бит әлбәттә алардан. Ничек инде? От кара. Зәй бисе менә шулай эшләй аламы? Юк. О, Түбән Кама үзенең шәһәрендә менә шулай әйтә аламы? Тәмлис. Юк. О, Тукай районы менә шулай эшләй аламы, кара? Юк, ичмим, юк. Юк, әйтә алмый.
Күрәсен инде без көчле команда. Булат, сен тунырман чыгышырга икән беләсеңме? Әлбәттә беләм. Исбатла әле. Ә без TikTok поколение балалары. Шуңа күрә не бисүтте? Нәрсә? Бисүт итмәгез. Безнең шоудагы военкоматта мондый да хәл була ала. Исәнмесез? Исән? Годин. Күз алдыгызга китерегез, авылдагы боулинг. Страйк. Күз алдыгызга китерегез, 7 мартта малайлар нигәдер җыелганнар. Так, малайлар бүген җыелды гайма? Салам, салам. Салам, салам. Ая. Не, иң якынлашып килүче көн нинди көн ул? Иртәгә Дөрес. Иртәгә нинди көн соң? 8 март бит. 8 март. 8 март кызлар бәйрәме бит, алаймы? Ая. Димәк, бүләк кирәк. Ая. Туктагыз әле, 23 февральгә безгә кызлар ни бирде соң? Дөрес. Күз алдыгызга китерегез, тешсез гопник. Син кил монда. Бистер кил монда. Семиски бармы? Бар. Семиски бир монда, бистер бир монда семиски. Мә. О, сез истамаган что ли? Юк. О, миңа да кирәкми инде. Күз алдыгызга китерегез, әби пенсия алырга килгән. Эй, исәннәрмесез? Пенсия алырга килдем. Исән, әби, Исән молым. Исән. Олым, кая син? Әби мин монда? Олым, көрмим бит сени. Монда мин. Кая синсең, олым? Монда. Олым. Әби, мин монда. Хәзер киләм, олым. Калла койларга утыргансың, олым. Күреп тә булмай, табып тә булмай, олым сине. Сың әби. Әби, мин монда. Кайда, олым? Монда бигрәк кеше күп бит, кайсысың син? Әби, ул монда. Күрдем, олым, киләм хәзер. Эй, олым, баскычыгыз бигрәк текә. Минем сыман әбиләргә менәргә авыр. Стрейтелләрегезгә әйтегез. Яңадан ясасыннар, олым, әйе. Ярар, әйтербез. Олым, кая син, олым? Сың әби, мин монда. Кая, олым, көрмәдем. Монда. Шаяртам гына инде, олым, хәзер киләм. Әйе. Мин нигә килдем соң? Мин бит пенсия алырга килдем, олым. Саң әби, сезнең бит акчагыз пенсия карточкасына күчә. Карточкага күчәмени, олым. Эй, тәккә килдем булып чыгам инде хәзер. Шулай була инде. Эй, олым, ишек чыгу, кайсың монда? Әнә тегендә. Тегендәме? Яра. Әби, кая киттегез анда бит балко? Давай, олым. Озактан сәйтәс килгән иде. Тиздән 8 март. Шуңа күрә Линария апа, Венера апа, бездән сезгә бар бүләк. Дөрес, чәчәкләр. Şaşakta aktıma Yemin köngülde vuran Köngülüm sine tüte Yüreğim sin ailede Ok şaşakta aktıma Жолман көң командасы, рахмәт дуслар. Әлі шулай була, йөрәк яралана Біз кирәкмейбез беркемгә син дә шуны аңла Шулман командасы. Исеңдәме айвасалар? Аларның киемнәре турында син шулай әйткән идең. Алар киемнәрен алыштырдылар. Командада тагын бер кеше алдылар командага. Көрініп тұра, спонсорлары барлыққа келген Билайн.
Молодцы, егетлер. Әйдәгез майларға күшик. Сүз сөйлер алдыннан ашып жіберделер концертны. Йылмая Шакур, Йылмая Әбри, Йылмая Линария, Венера Хатовна Йылмая, Йылмая Ойвас. Мында русча әйткәндә Йылмаю Ойвас нәрсә булды? Әйдә, сөйле, оңлат. Менә ничектер Моның турында утырып сөйләшик әле, әйдәгез. Юк, менә ничектер бу егетләрне каравы рәхәт. Беләсезме, теге бер караганда бар кимчелекләре дә. Ничектер эшләнеп бетмәгән яклары бар, ләкин гомум алганда менә команда буларак тулыланып, яхшы юмор күрсәтә алырлык. Беләсезме, кайра хәтта шундый гади, абсурд кебек ишраклар да бар. Менә бу егетнең биюгенә үзен итүрә. Менә харизма бар, ләнди. Әйе, шуңа күрә егетләр миңа ошады. Мин үземнең күңелемә, үземнең йөрәгем кушканга каршы килә алмыйм. Шулман, молодцы егетләр. Әйдәгез, сәхнә артына озатабыз сезне. Дәвам итәбез. Сәхнәдә мәдәният хезмәткәрләренең профсоюз җыелма командасы Проф Камит. Каршы алыгыз. Минем янымда Проф Камит командасы. Исәнмесез? Исәнмесез. Карагыз әле, сез бит төрле шәһәрләрдә яшисез. Ничек сез җыеласыз? Ничек мәзәкләр язасыз? Без аларны язмыйбыз, тормышта булган хәлне алабыз да монда киләбез. Молодцы, дөрес. Рәхмәтегезне кемгә әйтәсез? Рәхмәтләребезне без Сарман, Мамадыш, Биектау, Әгерҗе, Азнакай, Яңа Чишмә район җитәкчеләре һәм мәдәният хезмәткәрләре профсоюз комитетына аеруча аның җитәкчесе Альбина Фәрит кызы Сабитовага белдерәбез. Бездән дә аларга зур рәхмәт мондый команда өчен. Әйдәгез, уңышлар! Алга! Күннәр җылы күктән нур сибеп кояш көлә, җәйге бәхет көзге шатлык яз белән килә. Кайнар сәлам яхшы кәеф алып килдек сезгә. Hey, hey, hey! Хәерле кич Казан, сезнең каршыгызда профсоюз җыелма командасы Проф Камит. Я коллегалар җыелдык, нинди яңалыклар бар? Безнең Сарманда колесо обозрения бар. Бәлки колесо обозрениедер? Соң, сен аның хакын күрдеңме соң? 500 сум оборзели вообще. Безнең авылда главага һәйкәл куйдылар. Нәрсәдән? Нәрсәдән булсын инде авылда? Аңладым. Алюминий, бакыр. Син нәрсәне урлыйлар бит? Аманысын. Аманысын юк, кирәк булса эштеп куялар. Безнең бер мужик поле чудеска барып кайтты. Ничек? Шып калды. Беренче ук уенда Ж хәрефе әйтте. Шүләр. Я коллегалар, ниһаять җыелдык, әйдәгез, башлыйк. Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar. Хәзерге вакытта балаларга нинди генә исем кушмыйлар. Күз алдына китерегез. Балалар мәйданчыгында. Севастьян, улым. Гертруда, йыла күрмә. Мансур. Нинди гади исем. Балган дисеңә гади. Мансур кызым, әйдә кайтабыз. Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Күз алдына китерегез. Кыз егеткә кунакка килгән. Юк, була ярамый. Күрше бүлмәдә әниләрең ишетерләр бит. Әйдә алайса, пылесос кабызабыз. Ну әйдә. Юк, барыбер ишетерләр. Ну әйдә. Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde. Һәрбер хатын кызның хыялларында ир кеше эштән менә булай кайтырга тиеш. Булдымы әллә?
Сали, мен бит сиңа ертең борыш деп жіберген едім. İşten kudalar mı? Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle Көз алдына кетерегіз, генераль директор кабинеті қоршында. Mümkün mü kırırge? Var. Yüzüm çiçeğe kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle Her bir егеттің бутылочка ойынын ойнағанда мындай хәлгелегесі келгендір. Болды. Убешігіз. Мұның бір нәрсесі де жоқ. Bir nersesi de yok. Bir nersesi de yok. Кімдер келді бұғай? Balalar şu yarda. Devam ediniz. Қорали, сен телефонға түшірмейсің ме? Çürmeyeyim. Benim kupten indim onda. Ой, әнелер қойды бұғай. Болмай енді. Илдар, кейфің түшті ме? Nerse benim? Bunda yortu salının keyfi düştü. yüzüm çiçeğe kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde Сіздің қаршығызда мәдениет... Тоқталі, Айгүл білән нәрсе болды? Шыннап та, ол бет ілік миниатюраларда шындай актив қатнашайды. Сіз нәрсе ишетмәдіңіз ме? Ол бит ките. Қоя! Репқа. Мен туғанда мындай түгел. Бәләке идім. Бірінші сөзімні мен. Манты дедім. Әнейім менің. Дәмлеп шыра заразы. Мындай боласымны. Аңладық мы сразу. Мәктәпте ашарға. Бірләгі де бік зур. Шуңа күрә әркен. Столовыйда дежур. Ой шәшәгі кібік, күні түні үсе. Ярар киттім. Пирожки иісі келә. Айгүл, Айгүл. Сабан туйда батырлар қошып үйде ята. Айгүл, Айгүл. Бақша сүргенде трактор гаражда тұра. Айгүл, Айгүл. Елғаға секірсе ауылда цунами. Айгүл, Айгүл. Бұл сиырны саумый уланы сыға. Сегодня в белом танце кружимся. Наверное, мы с тобой подружимся. И ночью мы вдвоем останемся. А утром навсегда расстанемся. Нәрсе Шакур, дуэт яздырабызмы? Ярар, мен ойлап қарармын. yüzüm çiçeğe kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Сіздің қоршығызда мәдениет қызметкерлерінің профкоми жиылма командасы шығыш ясады. Профкоми толқышлар. Нәтиже ясарға керек. Йылмая, кім Йылмая, кімің сулана? Йылмая Шакур, Йылмая Әбри, Йылмая Венерахатовна, барысы да Йылмая. Линария, Ойвас. Ойвас, бүгін сен икінші кайфте келгенсің бұғай. Әлігі ең бірінші екі командаға да Йылмайдың мағаршы көргені yok еді мұнды. Нәрсе болды? Мағаршы біздің илінің да мұндай халіне көргені yok еді. Шулай. Дұрысын айтканда, бұл команда бекнің әзірленген көріп тұрамын. Онда көресің, бұл команда профессионаллар тарафынан әзірленген. Тренерлары, мұның профессионал кішілер, рэп яғаннан көресің Шакур бекнің әзірлеген, еме? Қой бір номерларын қатта Дорохов қойған бұғай әлігі командаға. Шуңа көре дұрысын айтканда, міне, қар вақытта айтам бейт, бар нендедір КВН-ның өзінің қағиделері, yazılмаған қағиделері ойынның тәртібі. Сіз ананы бек яқшы тұясыз, бек яқшы қолланасыз, һәм тәқдим етесіз. Актерлық та, юмор да, һәм нендеді бір
тел белән генә бәяләп, тасвирлап булмаган ниндидер бер рухи элементал. Балар барысы да тәңгәл килә һәм сез шуннан да иң яхшы бәягә лаяксыз. Рәхмәт Айваз. Әйтеп бетерде. Все, рәхмәт Айваз. Дәвам итәбез. Рәхмәт профкомит, алкышлар, озатабыз сезне. Хәзер шулай ук җылы алкышлар белән каршы алыгыз Актаныштан Нәмәкәй командасы. Минем янымда Актаныштан Нәмәкәй командасы. Сәлам. Сәлам. Уеннан нәрсә көтәсез? Җиңүргә һәм кубокны отырга. Соң бит бүген ширек финал гына әле. Без инде уйларыбыз белән әллә кайчан финалда. Молодцы. Рәхмәтләрне кемгә әйтәсез? Фатахов Энгел Навап улына. Һәм дә инде Нурлыев Алмаз Нурулла улына әйтәбез. Бездән дә аларга хөрмәт һәм рәхмәтләребез. Әйдәгез, уңышлар сезгә. Рәхмәт! Безне бер кем белми иде, хәзер дә белмиләр. Ләкин без борчылмыйбыз, чөнки бабайны беләләр. Без җырлыйбыз бит, шаяртабыз, көләбез. Алла бирса финалга да, үтәбез уйламый да. Нәмәкәй сәхнәдә куллар чабыгыз, безгә финалга юллар ачыгыз. Хәерле кич, Казан, сезнең каршыгызда Нәмәкәйләр. Күргәнегезчә, безнең командада яңа уенчы Илгизә. Biz аны шипач дип йөртәбез. Урлашамыни? Юк инде, кашына кара. Шумани бабай, шумани бабай, шумани. Сез нәрсә күрсәтәсез? Безгә бүген җиңергә кирәк. Тем более мин команда өчен ставка куйдым. Нинди ставка, Рузилә? Бу бит татар КВН-ы. Вот Фикърет абый. Ул татар лигасында 6 тапкыр чемпион булганмы? Юк. Миңлегөл апа Шәймиевның беренче хатынымы? Юк, Рузилә. Алайса бетте аңа. Шумани бабай, шумани бабай, шумани. Як-якка каранып, җиңнәрне сызганып, бакчада кайнатамы чияләр. 5 литр артыннан кергәннәр күрешәләр. Сез ничәү? Без икәү. Күп була шүләрләр. Дуслар, Рузилә дөрес әйтте. Безгә бүген җиңәргә кирәк. Димәк, алга! Сабоенда талары сән. Hey, hey, hey! Әйярлары яман текә. Талар артында балашам. Башкорт һәм татар шигырьләренең очрашуы. Булдыра Хыз, булдыра хыз. Сабоенда талары сән. Hey, hey, hey! Әйярлары яман текә. Дуслар, күз алдыгызга китерегез, ничек Актанышта Нәүрүз бәйрәмен каршылыйлар. Сәлам дуслар, без бүген Актанышта Нәүрүз бәйрәмендә. Хәзер тиз генә берничә кешедән интервью алып китербез, кемне тартып чыгарам, шуның белән сөйләшербез. Прокурор кебек әйттем. Сәмсез, ничек сезгә бәйрәм ошыймы? Әйе, әлбәттә, ошый. Сез әле карачкыны яндырдыгызмы? Яндырдык. Без карашкыга Моргенштернның битен куйдык. Күрсәгез, күпме халык җыелды. Участковыйның йорты янганын карарга да аның кадәр кеше килмәгән иде. Быелны карашкыга кем утыртты? Безнең аның өчен специальный кеше бар. Илгизә. Нигә ул? Соң кашына карагыз. Ул андый эшләр буенча ставкада тора. Җәй көне шүк яга,
Әлі бірсінде шөт ресторан yoндырмады. Яры әлі бізде ресторан жоқ. Алла бабай құтқарды. Ғажайып, ғажайып. Біз барыбыз да білеміз. Ақтанышын Алла бабай гел ярата. Улаңа гел болыша, парклар, мәчетлер, бүтін өйбілерді де түзіті. Сіздің глава өзі мұнда мұсың? Әйе, әлбәтте, мұнда ол біздің бейгі оқылы кіші. Екі бейремні бірләштіріп, шушы бір бейремге өткері. Міне бітінде шәп глава. Икен народ бейремін бірге бірләштіріп өткерген. Масленица, хам Нәурүз. Юлында неден масленица? Малайының туған күні. Масленицада меладзе жырлаймын енді. Кстати, қазір салют болашақ, не Қазандағы кебек. Салют Қазандағы кебек ме? Шундай зор экран бар бізде. Шунда Қазанның салютын көрсетешекпіз. Неге алай? Сын зыряға түсірмейлер бітінде аны қойда да болса көрсетірге тиіштер. Ейдегіз, кеттік. Бойында талары сән, әйірлары яман тікен, талар артында балашам, әйтерсің қоманда күтем. Су бойында талары сән, әйірлары яман тікен. Достар, ұзақламай шәшулер жетті. Һәм біздің райондашлар қырда эшләп берелер. Біз мұнда КВН ойнап береміз. Егер де біз бұл ойында жеңілеміз екен, біздің қойткашанда өзі бізді шешелер. Нәмәкей сәхнәгә чыга, нәмәкей сәхнәдән чыга, безгә куллар чабыга. Шамығыз инде нәрсә отырасы? Жиңәр идем тукайларда, жиңәр идем сарманнарда, бабай президент булса. Повезло сезгә. Кирәкми безгә бу җиңү безгә кирәк. Сезнең көлүләр кирәк, сезнең алкышлар кирәк. Сіздің қаршығызда ақтанышлар еді. Әгер де біздің юғалтсағыз, міне біздің телеграм. Рахмет. Qaysı yaxdan sen, qaysı yaxdan sen. Nəməkey, qulazey, anın başında gülcey. Senin başında gülcey, anın başında gülcey. Оқтаныш Нәмәкей командасы олқышлыйбыз. Нәтижелерге көшебіз. Нинди смайлар көтәрә біздің жюри әғзалары. Венера апа елмая, Әбри елмая, Линария елмая, Шәкур елмая. Хәтті Ойваз да елмая. Ойваз бүгін елмайырға ғына исәп бұғай. Рәхмәт командаға Оқтаныш Нәмәкей. Сәхне артына кетем. Әйдә шаярт социаль шелтерлеріне язылығыз. Инстаграм тот остағы сызық КВН. Ютубта бірінші канал Әйдә шаяртның бүтін шығарышларын бірінші Ютуб каналында тобып қорый оласыз. Сәлемлеу бәйгісін тәмамлый. Олқышлар білән әйдәгіз. Қаршалық үзген елінің чемпионы Кірәшіннәр. Танығансыздыр менің янымда Кірәшіннәр командасы. Сәлем! Арулармыз сіз! Қарағыз әлі, екінші сезон не үшін ойнайсыз? Не үшін түгел, неше мен үшін ойнайбыз. Яры, рәхмәтләрегізні кімге айтасыз? Рәхмәтләребезне Акбарс холдинг ашық акционерлік жәмғияты генераль директоры, Татарстан Республикасы Кірәшіннәрінің ишчимагый ұйышмасы идарә җитәкчесе Егоров Иван Михайловичка белдерәбез. Һәм шулай ук безнең яраткан директорыбыз Белоусова Людмила Даниловнаға белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, уңышлар сезгә. Рәхмәт! Достар, ширек финал. Ниһаят шушы уен өчен Димончик шәп иттереп гитарада уйнарга күрсәткәнем булды. Так, стоп. Син бит гитарада уйный беләм дидең. Мин 4 ел буе Нафкатның Батуриның концертларында гитарада басып тордым.
Қаралы, Дима сентігі трассада тұрған картон ДПС машинасы шекелді. Ерақтан құрасынан шыңға шаған. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Крашеннар җыелма командасы. Ну, Крашеннар, 4-нче уен аңлатам бит инде. Мин Крашен, валлахи Крашен. Сәмәй-сәмәйне куабыз, салымны алабыз, камкта тарам, кунакка барам. Егетләр, мен дә бит үземә Крашен егете таптым. Ого. Әтиәннең каршы булмадымысың? Юк. Егетләр, берәрегездә берәр торып торсам буламы? Була, Алия, була. Рәхмәт. Кызлар дигәннән, Вадим, теге атнада барам кызым белән парк буйлап. Бер дагестанец кызыма кыз ди. Ну бит инде авыл егетем, әйтәм, монда килдем. Аннары нәрсә булды? Баба! РКБда ятам, класс! Трубка ашим. Җитди инде. Здорово, великолепно. Ну, Леха, синең сүзләр бит хәзер. Башлыйбыз! Китә! Синнәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем, синең шәшкәләре аша, сиңа тәкәяләр. Дуслар, сезнең һәрберегезнең дә Әлдермештән Әлмәндәр дигән спектакльне күргәнегез бардыр. Күз алдына китерегез. Әҗәл Салават Фатхетдиновка килә. Салават, мин синең артыңнан килдем. Дәрсе? Ә хәзер алдыңнан киләм. Альфред еще нарядился, иди маскараду, а? Мин Альфред түгел. Мин Әҗәл! Аңладыңмы инде хәзер кем икәнемне? Юк, просто имени кыстырдым. Салават, мин синең артыңнан инде беренче тапкыр килүм түгел. Хәтерлисеңме, 10 ел элек машина ярышында син девяткаң белән поворотка куып кирдең. Машинаң әйләнеп капланды. Беләсеңме, нәрсә коткарды син анда? Биде коткарды, что быть мастер спорта международного класса по автоспорту. Ну и девятка же кертілген еді. Аяллар, дешесек, қап давай, бә. Рахмет, Салават. Сен де аспатик білі. Салават айдауат. Бәді кішіге зүлесек, кіші жабасы еді. Салават әжәлі өлімден құтқары деп. Аяллар. Салават айда вақытым дар менім кеттік дедім менім білән. Yok, әжәл, қора, сен шестіп дастал бейді. Как пятница жиде келеді, кеттік де. Bizə aytıb idi, бар әрі Жәвет ярыла. Жәветті еді яшы бар. Қопқа түбедегі отыра. Келешегін сарық. Келешегін синерік, давай. Мен Жәвет яна кеше барып келдім енді. Аны алып кетер үшін башта Зілфиясты білән сөйләшірге керек. Бітін нерван аша бітірі. Әйді дедім, Салават, кеттік уақытым дар менім. Мінәзі кеттік дейсік, бебет кетсем өзім көре кете албайым. Менің бар бүк вокалисткалар. Büyücü kızları, Alfred baydı stop giderek gerek bula. Firuzer bir güzel jırlap gide durgan oydu öyle. Jigil gire. Ay Allah, kop bana bay. Nişlisin külem min? Ot, seyre. Salavat aydaydın vakıtım dar gittik dim benim bilen. Kora, ecel, süt, ujodu galı diye. Kol bizde gere davay. Yarı mısın? Yarı, pasport diyorsa birer bir sıra. İsmin ecel kaçırdı da. Kıyafet tek kişilige күрсәтерлек түгел. Так, давай сен Батурова буласың, точно Батурова. Мин Матурова булам. Да, Матурова, давай. Мин Матурова булам. Сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем, синең шәшкәләре аша. Егетләр, сез миңа 8 мартка бүләк әзерләдегезме? Әлбәттә, яраткан җырчың Ленар Яшинне чакырды. Ул килә алмый бит. Ничек инде килә алмый? Без аның райдерын үти алмадык. Нәрсә сорады инде ул?
Әзгіні болса да хұрмет. Егітлер, бейрам хақына бір шешке болса да бөлек етігіз инді. Қазір бұла, мені бит қушаматым көрер, ха? Қарадыма, нәсәгәнің құшаматы көрер? Ол бит қыш күнінде велосипедта ері. Нәрсе бұ? Шешке? Мен сіздің шын шешке сұраған едім. Өт, Вазим, аңламасын бұл қызларын, ә? Бізге шынды шешке бөлек етсіндер еді әлі, ә? Қора, шын шешектер нәрсесі білән хуже? Ислері тәмлі, көзлерге приятны. Ішке кеткен шақта құшақлап сені зата. Исән сау ерсі күлім деп қала, әсен қойда қабақат. Оф, яратқан жерім бұл менім. Нәрсе жетмесің сің әлі? Шәшке сізға фуйт дегіз енді біздің талашқанға иқтибар бермәгіз. Рахатланып талашығыз, ақшасы төленген. Шешке, сіз бит қатын қыз, сіз мені аңларға тиешсіз. Лие, мен сені бик аңлайым, қазір барсында жырла берем. Қызларынан yoqı ясыйлар, егітлер аңламыйлар. Қайда бөлек деп қызлар зарыланалар. Егітлер шундый затлар, барсында ұныталар. Бары бір алар бізні яраталар. Шулай бер! Әсін қайда мадурым, ұныттың мені барлығын. Сағынымысың ақырысы сені мені. Әм мені кесілерге шумыр, ялғызым ятам тұңыр. Яратам шул ізілім сені. Hürmetli qатын қызлар, yakınlaşıp gülüşü beyramlar bilen sizne. Yigitler, kızlarınızla bülek verirge unutmağız. Sizin bilen Kraşna Jilova komandası bulduk hem şeşke! Ayda laturun, unuttun meni varlığın. Sağınımıysın ahırası seni mine. Hem meni hislerine... Kreşinler hem şeşke! Әбри Йылмая, Шәкур Йылмая, Ленари Йылмая. Ну, барысы да Йылмая, әлбәттә, бик шәп шығыш жасадылар. Әйдәгіз, олқышлар белән ұзатабыз команданы керәшінер. Рәхмәт сезге. Мұның белән бірінші бәйгі тәмам, біз күшәбіз. Икенче бәйгегә ул да булса тоқмаклар бәйгесенә. Бу бәйгедә командаларның бурышы гармунчы аккомпанементы астында күлкүлі тоқмаклар жырларга. Барлығы 3 әйләніш. Һәр әйләніштә 2-шәр тоқмақ. Һәр әйләніштән соң жюри үзләренә ошаган командаларга бер смайлик бирә ала. Сез барысын да беләсез. Әйдәгез, башлап җибәрәбез. Тоқмаклар бәйгесе. Командалар сәхнәгә. Көч булса, кул чабып каршы алабыз командаларны. Гадәттәгечә Баянда Фикрет Сибгатуллин, Татарстанның халық артисті. Мен уже өзім бердім. Әлбәттә Татарстанның атқазанған артисті. Башлыйбыз, әйдәгіз, бірінші бәлегегіне тәқдим тамашашы, әйдәгіз, олқышлыбыз. Ритм беребіз командаларға, тоқмақлар бәйгесін башлыйбыз. Киттік. Элвин Грейнің ойлары, популяр болулары, оның үшін ярдәм итә Салаватның жырлары. Пішкен бодай басуынан ақырды бір партизан, түгел екен комбайнер ол бір қобанны таптаған. Әмеңа бөлек киттелер, хаманда шул бір наски, неге икен наскиларға бәйе шул қадар артмай. Житті қазір заманалар, JBL кыйбаттыра, әш аярты сүйіне біз фикрет авы биттыра.
Алға қарасам шират, артқа қарасам шират, екеуіні ябалар деп, мұнда бірсіден ират. Үйден обыздарға таба, пыласмас тұрба бара, даярқылар рахаттанып, удаленкада ята. Вадим Захаров тизден концертлар гүрләтәшәк, алып килегез ашарға керек мияға шәшәк. Хоп-хоп киңәйә, һәр ел сайын киңәйә. Минем әби яшь чагында кыяр урлап тотылган, яше улы үлеп киткән төрмәдә ул котылган. Рәхмәт командаларға, рәхмәт кул шапкан жанатарларға. Шулай ук беренче әйләнеш тәмам. Без дөрес. Шуны көткән идек без. Аралашыгыз, сөйләшегез. Нәмәкәй командасына бирергә булды. Дәвам итәбез. Икенче әйләнеш. Командалар, киттек. Biz идек, biz 12 кыз идек, бірі-бізні сайладылар, қалғаннар қайтып кеттік. Гармоншының бармақлары, ойны істара, Демаевның ақылы, сикре-сикре юғала. Шығып бастым бір заман, үгіз тұра құттыра, ұл біздің құттырмаса, болмасайды қалбаса. Бабайның ашысы келі, жетмей аңа пенсия, институтқа ұл көрі, олырға стипендия. Магазин ондан соң сатмай Зülfiye апа сата, тағын бір-екі ай сатса, өзіне Hyundai ала. Башларымда шәп уйлар бар, нишекләр әйтим микән, әбридән ниша килограмм колбаса шығар икән. Салаватның таваклары пи-пи-пи-пи дип әйтә. Пи-пи-пи-пи дип әйтмә, ул вып-вып-пи дип әйтә. Мөккә-мөккәрәмә Мәдинә Мөнәввәрә. Бұлда булган бұлда қалсы сөйләп берәүгә дә. Хәзер мин мәтингә яраткан такмага була. Яңгыр ява күк эри, җил исәде бер шатыр. Мин китәмен, сез каласыз, көтүне качырмагыз. Ә минем яраткан такмак, татмак. Нәтиҗәне Венера Ахатовна әйтә. 5 команда. Венера апа. Biz bilan kengashlaşdik de, ham Ismoilikni kirashimlarga beramiz. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Тагын бер әйләнеш калды. Соңгы әйләнеш. Әйдәгез командалар, әйдәгез тамашачы, каршы алыгыз алкышлап. Киттек. КВНда Айбазгөл, мұңсыз смайл көтәрі, ләкин аңа қарамастың, шақырмасаң да келе. Урыс егіті татар ашында. Ах, какие тут столы, и какие ягодки. Никакие ягодки, без лесов садаки. Тиндерға кірген идем, матур қызлар ізләргә, ұшарашуға әби, күлді яп ялан тәпи. 8 март келі, минем кошелек көлі, ақша минем юк екен, әхмин тинтек баш екен. Әнә килә автомобиль 190 белән чаба, аны гаи туктатмый, депутат сынга кала. Агыйдылның суларыннан агып килә бер ишек, ыштан төбен янмаганда калдыр миңа бер тишек. Винари сабый илегет бәрәңгі жарит итә, кызлар белән гүләт итә, һәм шуның белән бетә. Эх, арык кашкара күз замечательная, кызлар социаль дистанция обязательная.
Айваз мінген сәхнәгә, күлдіріп өтірем дейіп, артымнан әбри мінген, бәріп түшірем дейіп. Қара қошқая замечательная. Әбри шәп концертлар бире. Вот, Әбри, молодец, молодец, а? Әбри Хаман. Я вам этого не прощу. Никтер үзенең тавышы белән әйтмиу, Салават Закиевич тавышы белән әйтте. Да, бик авыр хәзер хәл, име тиз генә шутлап алсаң да барысы да аңлашылды. Әйдә, Айваз, нинди нәтиҗә? Кемгә? Бәлкем бер генә команда түгелдер, бәлки Юк, бер команда булачак. Безнең әйдәгез башлык шуннан. Бу уенда безнең тәгаен бал бирелми бал. Крешеннәргә. Бирелми бал безнең әлмәтләргә, актанышларга. Алмаздан да курыкмыйсың. Бирелә бал профкомитка. Профкомит бер елмая торган смайл. Рәхмәт Фикрәт абый, әйдәгез алкышлап. Фикрәт абый, рәхмәт! Сибгатуллин Фикрәт! Юк, былай түгел. Сибгатуллин Фикрәт! Мини Рахатовна, сезгә сүз. Бүгінгі ойынның командалары бик нык әзерләнеп килгәннәр. Афәрин барыгызга да, шунда уйышкан һәрбер команда үзенең йөзен күрсәтте. Дөрестән дә сез барыгыз да бик талантлылар. Мин узган уенда да сукланган идем крәшеннәр белән, гомумән барыгызны да күреп, хәзер нәрсә әйтәсем килә, бик нык үскәнсез, ялгышларыгызны күбегез төзәткәнсез, анда барыр безнең ниндидер замечаниялар булды дип әйтеп, барысын да истә тотып, бүген бик матур күрендегез барыгыз да. Берегез әлбәттә инде бер команда, бер генә команда мәле чыгып калаймы, бер команда. Ләкин безнең йөрәкләрдә сез барыбер үзегезнең урыныгызны алдыгыз. Менә әйтми Юк, белмибез дигәндә барысы да шутлады бит инде, Шәкүр. Мин зур рәхмәтемне белдерәсем килә, чөнки бүген юмордан гына түгел, командаларның тышкы кыяфәтләреннән дә ләззәтләнеп утырдым. Монда зәңгәр төсләр бар. Зәңгәрле аклы, сарылы каралы, кара төсләр, крәшеннәр. Син юморист түгелдер ич? Юк, бу мөмкин. Зур рәхмәт. Менә бу микс дип әйтик. Юмор белән тышкы матурлык, бу чыннан да бүген уенны супер һәм миннә дигән итеп ясады. Зур рәхмәт барыгызга. Афәрин, һәммәгез, җиңдегез, җиңелдегезме? Афәрин. Рәхмәт сиңа, Шәкүр. Афәрин сиңа, матур сүзләр. Хәзер инде нәтиҗәләргә күчәбез. Беренче тапкыр тарихта, әйдә шояр тарихында икенче урын яулаган команда төшеп кала. Икенче урын 5 елмая торган Смайл, Чаллыдан Шулман командасы. Һәм беренче урында 6 Смайл, 3 команда. Һәм инде әлбәттә алар ярым финалга чыгалар. Крәшеннәр, Профкомит һәм Нәмәкәй Актаныш. Моның белән, дуслар, 3нче уеныбыз тәмам. Килгәнегез өчен рәхмәт. Жюри әгъзаларына. Бу хәзер безнең ширек уеннар тәмам, командалар чыга ярым финалга дигән аңлатаймы. Без монда менә 2нче уен уздырганнан соң тагы бер сөйләшү булган жюри әгъзалары белән, име? Һәм безнең барлык жюри әгъзаларының бер тәкъдиме бар. Әлеге тәкъдимне менә Әбил Хәбриев әйтсә бик яхшы булыр иде, Әбил. Микрофон синдә генә, шуңа күрә әйдәгез нидер махсус тәкъдим 2нче уеннан соң. Менә бөтен 3 уеннарда 3 уенда үтте. Башта профкомитка биргән, контейнерларыгызны калдырып бирмәгез. Без уйлаштык, фикерләштек дә, безнең фикергә каршы килүчеләр дә булырга мөмкин, бит безнең белән килешүчеләр дә булырга мөмкин. Менә моннан алдагы матурда безнең бер команда төшеп калды. Сарманнар.
Біз фикрләштік, аларны кире кайтарык деген фикергә килдек. Мөмкинме бу әйбер? Димәк, сезнең тәкъдимегез шундый. Сорманнарны ярым финалга уздырырга. Мен аңладым, өстәмә сорманнарны ярым финалга уздырырга. Безнең аларны күрәсебез килә. Халык нәрсә әйтә? Алабызмы сорманнарны ярым финалга? Минем шундый прием бар бит. Монда без хәл итмибез. Монда халык хәл итә. Шуңа күрә халык әгәр дә сорманнарны уздырабыз дисәләр, без өстәмә аларны кабул итәсебез килә ярым финалга. Ну, кабул итәбезме? Демәк, дуслар, кабул иттек, сорманнар ярым финалда. Котлыйбыз аларны. Менә хәзер инде тәмам, дуслар, концерт тәмам, съемка тәмамлана. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, зур рәхмәт караганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр ярым финалда күрешербез. Сау булыгыз!